Тиз һәм җиңел әзерләнә торган тәмлешкә рецепты белән бүлешим әле. Иң элек кабачкины вак угычтан уабыз. Аннары әлеге кабачкины согын сыгабыз. Кабачки коры булырга тиеш, анда сот калырга тиеш түгел. Кабачки өстенә йомырка сытабыз. Алдан ук суган һәм сарымсак белән әзерләнгән фаршны кушабыз. Туз сибәбез. Тәминчә бурыч өстибез. Һәм барысын бергә бик яхшылап булгатабыз. Табаны майлыйбыз. Һәм барлыкка килгән катнашмадан котлетлар формалаштырып, тизеп барабыз. Котлетлар өстенә помидор телемнәре куеп чыгабыз.